Гөлназ, исәнмесез? Менә соңгы арада интернетта сезнең турында бик күп хәбәрләр тарала. Шуларның берсе инде иң соңгысы дип әйтик, ул сезне бөтенләй үлгән дип сүз чыгардылар. Кем моны уйлап чыгарды һәм ни өчен кирәк булган ул кешегә? Чыннан да мен ул көнне мен вообще температура итеп ятадырым, 40 градус температура белән ятадырым һәм дә инде йокларга яттым һәм телефонны мин гадәттә теге отключать итеп ятам инде йоклаганда. Һәм телефонны кабызсам, монда йөзләгән сообщение, пропущенныйлар һәм дә инде минем дусларның чыннан да котлары очкан, чөнки мин звонокларга җавап бирмим, җавап кайтармыйм, шуңа бөтенесенең коты очкан. Шуннан мин бу кызны таптык, мин адвокатлар белән сөйләшеп, аны таптылар. Ул авырга Юк, ул сезгә шалтыраткан булып чыктымы? Юк, ул түгел, дуслар шалтыратты. Таптылар һәм дә инде Авыргазы районы кызы булып чыкты. Ул әзрәк завуф. Шуңа мин теге аның белән күрешкәч, башта мин бик ышанмадым, чөнки ул үзенең битендә, социаль челтәрендә бик дөрес һәм грамотный итеп язган. Теге акылга завуф кешегәрәк язган кебек түгел. Һәм дә инде аның белән очрашып, аның чыннан да әзрәк чирлерәк икәнен күреп, мин аны гафу иттем һәм дә инде в скором времени публично миннән гафу сораячак. Менә шул. Төнге клубта сугышып йөри дигәнегез, ул тоже кемдер уйлап чыгарган әйбер булды, Анда вообще әйткәндә отчасти правда, чөнки мин бик кызу кешемен, миңа бер сүз генә җитә. Анда мине наркоман яисә эчкән дип чыгардылар, ул көнне мин бөтенләй рульдә идем, шуңа естественно за рулем эчеп тә нәрсә яшәп йөрмисең бит инде. Һәм дә инде без анда гадәттә браслет кияләр бит инде клубка кергәндә. Без ул браслетны кимәскә рөхсәт сорадык ул кешедән, һәм дә инде ул ярар, все нормально дип безне җибәрде. Һәм дә инде аннан кирегә тышка чыгып кергәндә, кире кергәндә, бу уже безгә юк бардан бәйләнә башлады. Һәм дә инде нелесно начал отзываться, шуңа күрә мин бик кызу канлы кеше буларак түзеп тормадым, берне әзрәк кенә матур итеп әйттем дә, һәм дә но беренчедән булып ул миңа тотынып мине этәреп куйды да, һәм мин берне бирдем инде. Һәм шул менә шундый кызу канлы кеше булып чыктым инде.